Парламентарийлар Татарстанда фәнни-технологик үсеш йылын уздыру буенча төп чаралар турында фикер алышты. Мәгариф турында республика законына үзгәрешләр кертүне карады. Бу һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. 29 мартта депутатлар Дәүләт Советының 52-нче утырышына җыела. Көн тәртибендә 20 сорау. Шуларның 9-ы республика закон проекты беренче укылышка әзерләнгән. Халык тарафыннан сайланучылар узган елгы эш буенча Татарстан фәннәр академиясе хисабын, иҗтимагый палата башлыгының һәм балалар омбудсмены докладларын тыңлый. Парламентарийлар автомобиль юлларына, мәгарифкә, физкультура һәм спортка кагылышлы гамәлдәге законнарга үзгәрешләр кертергә ниятли. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты һәм профильле эксперт советы депутатлары Республика фәннәр академиясендә күчмә утырыш үткәрде. Төп мәсьәлә фәнни учреждение эшчәнлеге турында хисап әзерләү. Все ключевые показатели госзадания академии основным структурным подразделением выполнены в полном объеме, по ряду существенно перевыполнены. Соответственно, годовой отчет об итогах 2023 года опубликован, обсужден и утвержден общим годовым собранием в декабре прошлого года. Парламентарийлар Татарстанда фәнни-технологик үсеш йылын уздыру буенча төп чаралар турында фикер алышты. Мәгариф турында республика законына үзгәрешләр карадылар һәм комитетның быелның 2нче кварталына эш планын расладылар. Социаль сәясәт комитетында Ирина Волынец бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкилнең эшчәнлеге нәтиҗәләре һәм хокукларны, законлы мәнфәгатьләрне үтәү турында мәгълүмат бирде. Узган елда балалар омбудсмены адресына 1729 мөрәҗәгать килгән. Аларның яртысыннан артыгы уңай хәл ителгән. Депутатлар торак коммуналь хуҗалык мәсьәләләренә аерым игътибар бирде. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитетында комитетның элеккеге башлыгы, ә хәзер Дәүләт торак инспекциясе башлыгы Александр Тыгин Татэнергосбыт базасында бердәм исап-хисап үзәге эшен бәяләде. Белгечләр халык сайланучыларына республикада энергия куллану нечкәлекләрен аңлатты. Энергетика комитеты башланыр алдыннан исәпләүләр, саннар һәм электр куллануның үсеше турында сүз барды. Бүген компания энергияны гамәлгә ашыру күләме буенча беренче бишлеккә керә. Кулланучылар саны ел сайын арта. Парламентарийлар күп фатирлы йортларда гомуми милеккә капиталь ремонт ясауны оештыру турындагы республика законындагы үзгәрешләр, шулай ук автомобиль юллары турында закон буенча фикер алышты. Комитет рәисе урынбасары Камил Садриев фикер алышуга йомгак ясады. Бүген сөйләшкән сүзләр ул гомумән бик актуаль бүген көндә һәм без аның кайберләрен закон белән бу әйберне киләрбез дип уйлыйм. Икенчесе инде менә шушы управляющий компанияларның тиешенчә эшләмәвенә китереп чыгара. Менә бу мәсьәләдә без нәрсә дип әйттек инде моны тыңлаганнан соң үзебезнең аның рекомендацияларын алып бу өлкәдә буларның эшләү тәртибе буенча ниндидер закон килеп чыгар дип уйлыйбыз. Беларусь һәм Үзбәкстан һөнәри берлек лидерлары узган атнада республика гражданнарының хезмәт хокукларын тәэмин итү, социаль үсеш буенча тәҗрибәсен, партнерлык профсоюзларының хакимият органнары белән үзара хезмәттәшлеген өйрәнделәр. Ике илнең профактив делегациясын Фәрит Мөхәммәтшин кабул итте. Ул билгеләп үткәнчә профсоюз хәрәкәте җәмгыятьтә аерым роль уйный. Под пристальным вниманием активов профсоюзного движения не только безопасность условий труда, но и снижение травматизма, проведение медицинских и психиатрических осмотров, обеспечение средствами индивидуальной защиты, а также выполнение соглашений по охране труда. Татарстан профсоюзлар федерациясе рәисе, Дәүләт Советы депутаты Елена Кузьмичева республика профсоюзларының башкарма һәм закон чыгару хакимияте органнары белән тыгыз хезмәттәшлеге турында сөйләде. Республика парламентында хезмәт мөнәсәбәтләрен җайга салу мәсьәләләре хәл ителә торган бер генә утырышта безнең катнаштан башка узмый ди ул. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.